Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Хөрмәт һәм истәлек символы. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга багышланган һәйкәл төзелешенә символик рәвештә беренче таш салынды. Акыллы шәһәр Түбән Камада бердәм ситуацион үзәк ачылды. Хезмәтләре халык өчен. Бүген торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләрен хөрмәтләделәр. Мөселманнар иң кадерле кунакларын озата. Аллаһ Тәгалә безгә имин тормышлар бирсен. Ураза гайтын бәйрәм итү программасы. Бой программа әзерләнгән 21 мартта Түбән Камада Нәүрүз бәйрәме узачак. Җиңү монументы янында яңа һәйкәл барлыкка киләчәк. Ул махсус операция геройларына багышлана. Мемориалның проекты инде расланган. Экспозиция хәрби техника тора торган урында куелачак. Бөек Ватан сугышы экспонатлары мәңгелек ут янына күчереләчәк. Бүген ветераннар, һәлак булган каһарманнарның туганнары өчен тарихи көн. Һәйкәлнең нигезенә символик рәвештә беренче ташны салу тантанасы узды. Дәүләт гимны яңгырый җиңү монументы янында сугыш ветераннары, махсус операциядә һәлак булган каһарманнарның туганнары, волонтерлар кулларында кәнәфер. Түбән Камалар якыннары истәлегенә урнаштырылачак һәйкәлгә чәчәкләр салалар. Мемориальның проекты инде расланган. Һәйкәл гранит таштан кыйлачак. Янәшәсендә бронзадан ясалган 2 солдат фигурасы. Шулай ук батырлык һәм кыюлык күрсәткән махсус операциядә катнашучыларның исемнәре язылган махсус такталар урнаштырылачак. Хочу обратиться к нашим Махсус операциядә катнашучыларга, волонтерларга мөрәҗәгать итәсем килә. Халкыгыз, дәүләтегез, туган шәһәрегез өчен башкарган эшләрегез өчен баш иеп зур рәхмәт әйтәм. Яңа һәйкәл җиңү монументы янында барлыкка киләчәк. Экспозиция хәрби техника тора торган урында урнашачак. Бөек Ватан сугышы экспонатлары мәңгелек ут янына күчереләчәк. Монументны торгызуда өлеш кертергә теләүчеләр өчен игелекле эшләр хәйрия фонды эшли. Ул Түбән Кама мэры тәкъдиме белән ачылган. Гүлия Нигъмәтуллина, Анжелика Степанова, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Түбән Камада акыллы шәһәр үзәге ачылды. Ул реаль вакытта барлык мәгълүматны җыеп, аны анализлый. Видеокамералар, домофоннар, мәгълүмати платформалар ярдәмендә шәһәрнең төрле урыннары күзәтелә. Үзәк ачылышында Түбән Кама Радмир Биләев, Татарстанның цифрлы үсеш министры Илья Начвин, Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин катнашты. Система барлык стратегик юнәлешләрне үз эченә ала. Җәмәгать транспорты һәм торак коммуналь хуҗалык эше алып барудан алып, сәламәтлек саклау, ихтисад һәм мәгариф өлкәсендәге күрсәткечләргә кадәр. Барлык оператив вәзгыять интерактив экраннарга чыгарыла. Бу шәһәр җитәкчелегенә тиз арада тиешле карарлар кабул итәргә мөмкинлек бирә. 20дән артык хокук бозу очрагы ачыкланган Түбән Камада узган тоннель профилактик операциясе нәтиҗәсе әнә шундый. Дәүләт автоинспекциясе билгеләп үткәнчә, 2 шофер балаларны махсус утыргычсыз йөрткән. 6-сы куркынычсызлык кайшын такмаган. 1 йөртүче таныклыксыз автомобиль белән идарә иткән. Тагын 8 кеше тонировка кагыйдәләрен бозган. Барлык хокук бозучыларга административ беркетмә төзелгән. Мондый рейдлар даими үткәрелә. Аларның максаты юл хәрәкәте иминлеген арттыру һәм хокук бозуларны кисәтү.
Бүген Солих Сәйдәшев исемендәге музыка күлиятендә торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләрен хөрмәтләделәр. 16 мартта алар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Әлеге тармакта эшләүчеләр куелган бурычларны намус белән үтәп килә. Шәһәрне су, җылылык белән тәэмин итү, йорт ишек алларын тәртиптә тоту. Буларның һәрберсе зур көч таләп итә. Сезнең хезмәтегез көндәлек тормышыбыз өчен бик мөһим. Зур рәхмәт дип белдерде Түбән-Кама мэры Радмир Биләев. Иң яхшылары мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Бәйрәм артистлар һәм иҗат коллективлары катнашындагы концерт программасы белән дәвам итте. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8-917 93 73 077. Иртәгә 20 мартта мөселманнар ураза гаетен бәйрәм итәчәк. Ул Рамазан аеның тәмамлануын аңлата. Ай буе дин кардәшләр таң атканнан алып кояш байганчыга кадәр ашау-эчүдән тыелып саваплы гамәлләр кылырга тырыштылар. Түбән-Камалар кадерле кунакны ничек озата? Бәйрәм чаралары турында алдагы материалда. Biz bugün менә мәчеткә килдек, фитр садакасы саларга, үзебез ризыкланган кебек әрвахларга да ризык булсын дип, мохтаҗларга ризык булсын дип. Түбән-Камалар мәчеткә фитр садакасын тапшырырга киләләр. Җыелган акчага волонтерлар азык-төлек җыелмаларын сатып алып, аларыннан өлкәннәргә, мохтаҗларга өләшәләр. Гаеткә кадәр өлгерергә кирәк. Ураза бәйрәменә шундый күчтәнәши бергәннәр. Менә 120 штукны мин кабул итеп алдым. Без аны Мусаева биргән список буенча һәрбер кешегә өләшәбез. Ураза бәйрәменә хәтле өләшеп бетербез, Аллаһ бирсә. Бик зур рәхмәт. Ураза вакытында безгә фитр садакасы китерә Үзәк мәчет. Безнең җәмгыятьтә 1000 кеше тора. 948 инде. Бәйрәмгә хәтле барысы да алып бетерерләр дип көтеп торабыз. Инде кичә үк шалтыратып әйттем, килегезме әйтәм, сәгать 2ләрдән тарата башлыйм мин әйтәм. Без фитр садакасын төлибез. Һәм дә барча фитр садакасын төләгән мөселман кардәшләрем дә шулай уразалары кабул булса иде. Һәм дә исәнлектә, саулыкта һәр барчабызга киләсе елында Рамазан шәриф айларына ирешергә насип итсә иде. 20 мартта мөселманнар ураза гаетен бәйрәм итәчәк. Ул Рамазан аеның тәмамлануын аңлата. Ай буе дин кардәшләр таң атканнан алып кояш байганчыга кадәр ашау-эчүдән тыелып, саваплы гамәлләр кылырга тырыштылар. Рамазан айы бетүенә ураза гаете белән сезне котлыйм. Аллаһ Тәгалә ошбу ай буе тоткан уразаларыбызны, торгызган намазларыбызны, биргән садакаларыбызны, укыган Коръән аятларыбызны үз рәхмәтенә кабулдан кылсын. Безнең гөнаһларыбызны бөтенесен кичерсен һәм инде үз рәхмәтеннән ташламасын. Аллаһ Тәгалә безгә имин тормышлар бирсен. Үзара бер-беребезне хөрмәт итик, зурларны зур итик, яшьләрне тәрбиялик. Әти-әни безнең хайр фатихасында булыйк һәм үз балаларыбызның игелеген күрергә насип булсын. Солих хәзрәт Ибрахимов Түбән-Камаларны гает намазына чакыра. Бәйрәм иртәнге 7дә изге Коръән укудан башланачак. 8нче яртыда бәйрәм вәгазы, 8дә гает намазы. Җәмәгать белән уку урамда да оештырылачак. Үзегез белән намазлык алып килү сорала. Бу көнне мәчет тирәсендә хәләл әйберләр сату да ниятләнә. Тагын бер матур йола гаетнең 2нче көнендә физик мөмкинлекләре чикләнгән шәһәрдәшләрне кунакка чакыру. Гүрия Нигъмәтуллина, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Түбән-Камаларны һәм шәһәр кунакларын Нәүрүз бәйрәменә дә чакыралар. 21 мартта халык җаты йорты каршындагы мәйданчыкта күңел ачу чаралары узачак. Оештыручылар бу эштәлектәге программа әзерләгән. Театралаштырылган тамаша, артистлар һәм иҗат коллективлары чыгышлары, халык уеннары. Бер мәйданда төрле милләт вәкилләре җыелачак. Алар кунакларны милли ашлары белән сөендерәчәк. Бәйрәм көндезге сәгать 10да башлана.
Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич көн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, исән сау булыгыз.